Ого, Фәнсияр дус, нәрсә исенә төште икән? Тыңлап карыйм әле. Шали, сәлам. Мин бүген гаҗәп факт белдем. Кешенең баш миендә 1 квадриллион байттан артык мәгълүмат саклана икән. Мин исәпләп чыгардым. 26,000 телефон хәтере кебек бу. Шок булды миңа, малай. Менә нәрсәгә башлатам әле мин. Телефон хәтерен чистартып торырга кирәк бит. А баш миен ничек чистарталар? Бер дә ишеткәнем юк. Син белмисеңме алай-болай? Минем дә бу турыда ишеткәнем юк әле. Хәтере тулы булса, баш мие шартламый икән? Алисадан сорыйм әле. Алиса! Мин сезгә ничек булыша алам? Баш миен ничек чистарталар? Хәзер эзлим. Sabantuy.ru сайты язуынча, кешенең баш мие кирәксез мәгълүматны үзе юкка чыгара. Шул рәвешле яңа мәгълүматка урын әзерли. Аның кирәксез икәнен ул каян белә? Шунда ук булай дип язылган. Баш мие хискә төрелгән мәгълүматны яхшырак истә калдыра. Хиссезен сызып ташлый. Аңлат әле, ничек ул? Таптым. Хис, ярату, күрә алмау, көнләшү, соклану һәм башкалар. Димәк, яраткан әйберне мин яхшырак истә калдырам. Димәк, шулай. Кызык булды әле бу. Баш мие турында тагын ниләр беләсең? Ой, бик күп беләм. Әйтик, баш мие яхшырак эшләсен өчен су эчәргә кирәк. Ә көчле булыр өчен нәрсә ашарга кирәк? Минем акыллы гына түгел, көчле дә буласым килә. Интернеттан җавап. Майсыз ит өстәлдәге төп ризыкларның берсе булырга тиеш. Анда мускуллар үсеше өчен кирәкле бөтен элементлар да бар. Май дигәннең кеше организмында 7 кисәк сабын ясарлык май бар диләр. Дөресме шул? Әйе, интернет шулай ди. Тагын ниләр ди инде синең интернет? Ул сезне бик кызыксынучан ди. Кеше организмы турында фактлар әйтелә. Фәнсияренә шаккатырлык булсын. Эзлим. Менә ниләр таптым. Аш казанындагы кислота металлны да эретә ала. Кешенең колаклары һәм борыны гомер буе үсә. Кешенең бавыры комикслар супергерое була алыр иде. Аның 4тән 1 өлеше генә калса да, элеккеге зурлыгына кадәр үсәргә сәләтле. Бу супергерой тәңнең кайсы өлешендә урнашкансың? Бавыр кайда урнашкан дим? Бу сорауга җавап табу җиңелнең җиңеле. Карагыз. Кызык. Алай икән. Мин сезгә тагын нәрсә белән дә булса булыша аламмы? Юк. Буларны тизрәк Фәнсияргә сөйләргә кирәк. Бәлки сезгә яраткан музыкагызны куяргадыр. Җыр кайгысы түгел әле монда. Алиса, пока. Тизрәк кайтыгыз. Фәнсияр, мин монда шул кадәр күп мәгълүмат таптым. Ләкин башым шартламаячак. Чөнки баш мие үзе кирәкмәгән мәгълүматны чистарта ала. Ә хискә төрелгән мәгълүматны озак саклана ди. Ничек аңлатыйсың инде моны? Менә Миләүшәнең күстесең, син хәтерләмисеңдер. Ә Зөһрәнең хәтерлисең, чөнки син аны яратасың. Беләсеңме? Кешенең колаклары һәм борыны гомер буе үсә. Синеке булай да зур.
Картайганчы әрекмән яфрагы кадәр булыр инде. Шутка. Мин хәзер кайсы органның кайда урнашуын да беләм. Әйдә, син дә өйрән. Аннары видео аша белемнәрне сынашырбыз. Пока. Өйрәнгәч шалтыратырсың. Фәнсияр ул башлы. Азак өйрәнмәс. Миңа да кабатларга кирәк. Алиса, кешене күрсәт әле.